Бик мөһим һорау. Балаларга ата-әсәнең гөнаһтары аркаһында ниндидер бәла киләме дип һораганнар. Әйтәйек, кайһы бер балалар гарип булып туа, инвалид булып, яки берәй авырулары була. Әйтә алабызмы? Мана ата-әсәләр ниндидер гөнаһ кылганда һәм Алла Тәала уларны түгел, уларның балаларын язалаган. Яки мәсәлән нәселдә күсеп килгән яза, каргыш бар дип әйтә алабызмы? Ислам дине акидаһы буенча юк. Чөнки Алла Тәала алдында кеше тик үзенең гөнаһтары өчен генә җавап бирә. Был дөньяла, теге дөньяла. Икенче диндәрдә була ул. Мана каргыш төшә бөтен нәселенә, ети буынына тиклем дигән һымаграк сүзләр табырга була төрле диндәрдә, ибет. Ислам динендә әйтелгән кеше тик үзенең эшләре өчен генә җавап тота. Ләкин мана бында бер мөһим нәмә, кардәшләр, бунлай исә калдырыгыз. Ата-әсәләрнең, ата-бабаларның изге эшләре, уларның дөрес тормышлары, Алла Тәаләгә итагать итүләре ана шул балаларына, ияннәренә файда килтерә ала. Коръәндә Әл-Каһф Мәмәрия сүрәһендә әйтелгән, Хызыр менән Муса алейхиссалам китеп утырганда, улар бер егылып барган диварды күреп кала бит инде, бер авылга килеп инәләр дә, шунда бер була дивар, стена руса егылып бара. Шуны улар эшләй башлай. Һәм нимә тиелгән Коръәндә? Ва кана абуһума салихан. Ошо дивардың хужалары булган ике малайдың атаһы изге кеше булган. Һәм ошо дивар астында алтын яткан. Һәм һинең Раббың, ягъни Алла Тәала теләне ти, улар зурайгас ошо алтынды сыгарһын. Ягъни ана шул малайларның аталары изге кеше булганына күрә Алла Тәала уларга шундый бүләк эшләгән. Ва кана абуһума салихан. Уларның аталары изге кеше була торган. Кыскаһы, нинди хыгымта яһайбыз, хатта мана ниндидер матди яктан ярдәм булса, Алла Тәала җибәрә ала һезнең балаларыгызга, ияннәрегезгә, әгәр һез дөрес кеше булһагыз, изге эшләр кылып, мәсәлән, нәфил намазлар кылагыз, дуа кылагыз Алла Тәаләгә, минең балаларыма, ияннәремә бәрәкәтеңдә әйлә, уларга ярдәм ит дип. Мана һезнең ошо эшләрегез һезнең балаларыгызга, ияннәрегезгә файда килтерә. Мана Алла Тәаләнең рәхмәте. Һезнең гөнаһтарыгыз, ата-балаларның гөнаһтары балаларга ниндидер яза китермәһә лә, изге эшләре файда килтерә ала.